Туган телдә сөйләшү, туган телеңне, гореф-гадәтләрне саклау. Түбән Каманың беренче балалар бакчасында да аулак өйдә исемләнгән милли чара узды. Балалар җыр бию, кул эшләре эшләнмәләре белән сөендерде. Милли рухлы чарадан хәбәрчебез репортажы. Исәмсез әбиләр. Yüzük салыш җырлы бiyилле уеннарда балалар бик теләп катнаша. Сәхнә бизәлеше дә милли рухта. Шигелгән мендәр сөлгеләр, үз киемнәре борынгы гореф-гадәтләрне чагылдыра. Залның бизәлешен байытыр өчен без әти-әниләребезгә мөрәҗәгать иттек. Алар үзләренең әби-бабаларының сандыкларыннан алып килеп, безгә сөлгеләр, чиккән кулъяулыклар алып килделәр. Шулай ук безнең тәрбиячеләребез утырып, мендәр тышлары чиктеләр. Һәм балаларыбыз белән бергәләшеп шулай ук кулъяулыклар чиктек. Аулагы күренешенә караган чарада бүген балаларга милли гореф-гадәтләр турында сөйләп кенә калмадылар. Милли ашлар турында да белешмә бирделәр. Мисал өчен, әлеге өчпишмак бәлешләрне нарасыйлар, тәрбиячеләр белән берлектә бергә ясаганнар. Әйтергә кирәк, беренче балалар бакчасы милли тәрбия һәм белем бирү учреждениесе статусына ия. Аулак күренешендә мәктәпкә әзерлек төркеме балалары катнаша. Татар теленә өйрәнеп кенә калмыйбыз, ана теленә өйрәнәбез һәм рус телләренә дә өйрәтәбез балаларыбызны. Бу дәүләт телләренә өйрәтү бездә бик сыйфатлы куелган дип әйтер идем. Замана таләпләрен исәпкә алып, бәйрәмгә ата-аналар чакырылмый, катнашучылар саны да шикле була. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар.